Хайырлы көн, Татарстан. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга уңышлы эш көне телибез. Бүген 24 март, пәнҗешәмбе көн. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 1882 елның 24 мартында немец микробиологы Роберт Кох туберкулез авыруын китереп чыгара торган ярсыткычны таба. Әлеге ачыш белән ул 1905 елда медицина өлкәсендәге казанышлар өчен Нобель премиясын ала. Шулай итеп, 24 март бөтен дөнья туберкулез авыруына каршы көрәшү көне дип игълан ителә. Шулай ук бүген хәрби һава көчләренең штурман хезмәткәрләре һөнәри бәйрәме. 24 март бик күп танылган шәхесләрнең туган көне. 1871 елда мәшһүр тел белгече, көнчыгыш телләрне өйрәнгән галим Александр Шмидт дөньяга килә. Бу көннәрдә блогерлар һәм социаль челтәрләрнең кулланучылары ВКонтакте, Telegram кебек мәйданчыкларга күчә. Билгеле сәбәпләр аркасында Россиядә Инстаграмның ябылуы блогерлар өчен кыенлыклар тудырды. Ничек кенә булмасын, төшенкелеккә бирелмичә яңа социаль челтәрләрне үзләштерер вакыт. Татар блогерлары бу күчеш чорын ничек кабул итә? Бу турыда икенче блогер татар бәйгесе җиңүчесе Рамил Мөхәддинов белән әңгәмә корырбыз. Исәнмесез, Рамил? Хәерле көн. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Рамил, сез бит безнең икенче татар блогер бәйгесендә үзегезнең туган ягыгыз, туган авылыгыз Арча районы Наласы авылында сөйләп, бик матур һәм кызыклы постлар урнаштырып, җиңү яуладыгыз. Ничә пост урнаштырган идегез? Постлар саны 1000-нән арткан иде инде. Безнең инде Инстаграмда язучылар саны да инде әкренләп ишәеп килә иде. Данил Сафаров әйтүенчә, авыллардагы менә бу Инстаграмда тупланучылар әллә никадәр 30 000, 40 000 була алмый инде. Алар, мәсәлән, 1500, 2000, 3000 булырга мөмкин инде. Шунлыктан менә 1500-га җитеп килә идек. Бу инде менә Инстаграмның инде шушы сырхау хәленә калуы дип әйтик инде. Бераз инде менә безнең авылдашлар өчен дә инде хәзер инде менә бераз кыенлыклар тудырды, әмма инде барбер без төшенкелеккә бирелмибез. ВКонтакте бар бит, Telegram бар. Күчеп беттегезме соң инде әлеге мәйданчыкларга? Әкренләп күчү рәвеше бара. Моңа күчүгә безгә WhatsApp ярдәмгә килә дип әйтик. Чөнки WhatsAppта бит инде авылның эшче төркеме бар безнең. Егетләр төркеме бар һәм гомумән Наласы авылы диелгән тагын бер төркем бар. Менә анда инде авылның элек капка төбенә чыгып сөйләшеп утырулар телефон аркылы гына башкарыла дисәк тә була дөресе. Шулай, әйе. Монда бит әле менә сез бит әйттегез, 1000 язылучы дип әйеме? Монда әлбәттә инде авылдашлар һәм инде шушы авылдан чыгып киткән төрле елларда, әйеме, хәзер инде Казанда яшәүчеләр, алар да бит инде кызыксынып үз авылларының тормышын күзәтеп баралардыр. Әйе, менә бу вазгыятка кадәр мин инде максатны шулай итеп куеп, авылдашларны да шулай чакырып әйдәп бардык инде без. Кемдә Instagram дигән кушымта бар, анда һәрберсе инде менә бу безнең төркемгә кушылсын иде дигән. Монда инде Наласа белән кызыксынган башка кешеләр дә кушылгалады. Алайда инде мин һәрбер куйган постымны хәерле көн авылдашлар яки хәерле кич яки инде гомумән авылдашлар җомга көннәрендә дә котлаулар, шулай бәйрәмнәрдә котлаулар әйткәндә авылдашлар дип әйтәм. Чөнки безнең төркемдә икән булар инде барысы да авылдаш булалар. Башка килгән кеше булса да ул күреп бара, танышып бара. Һәм инде менә читтә яшәүчеләр дә әлбәттә бик теләп кушылдылар. Алар өчен кызыклы. Авылның, мәсәлән, 2 атнага бер кайтып йөрүчеләр бар, айга бер кайтучылар бар, Сабан туйга кайтучылар бар. Алар инде, мәсәлән, авылның язын, көзен, кышын күрмиләр бит инде. Мәсәлән, Сабан туйдан Сабан туйга гына кайта. Калган җирен үзе яшәгән урынында бара. Һәм менә авылны күрсәткәнең өчен рәхмәт диючеләр бар инде. Һәм инде гомумән кая гына барсам да, мин инде безнең Наласы авылы, җырларда җырланган авыл дигән, без инде шундый хэштеглар урнаштырып, менә шулай итеп эшебезне алып бара идек. Алып барыбыз инде, Аллаһ берсә, тагын да бу инде эшебезне дәвам итәбез. Монда бит төшенкелеккә бирелергә ярамый. Әлбәттә. Монда инде барыбыз да хәзер инде күтәренке кәеф белән алга атларга тиешбез. Аннан соң, Рамил, сезнең бит блогерлык ул төп кәсебегез түгел.
Юк, бу блогерлык фақат менә параллель рәвештә бара торган эш дип әйтик инде. Күңел өчен, Күңел өчен Арча районының халык театры җитәкчесе булып эшлим. Бүгенге көндә бу инде иҗаттан ерак түгел инде, ансы да. Тегесе дә шул ук эшчәнлекне алып бара дисәк тә була. Монсы да инде халык белән эшләү. Инде хәзер театрыбызга байтак тарихлы, чөнки 86 елдан башланган, аның тарихы Җидегән Чишмә дигән исеме белән, инде тирәнрәк китсәк, аның инде ялгышмасам 53 елдан соң инде тарихы башланып китә. Арча җирлегендә шул театрның тормышы дип әйтик. Җидегән Чишмә буларак халык театры исеме 91 елда алынган. Һәм инде менә мин ноябрь аенда килдем. Инде аңа кадәр да эшләгән идем мин мәдәният идарәсендә, аны җитәкче булып та эшләдек. Менә шундый хәзерге көндә инде театрны җитәклим. Димәк, бик зур эш алып барасыз. Районығыз чынлап та гөрләп иҗат белән шөгыльләнә. Менә шушы икенче блогер татар бәйгесенә әйләнеп кайтсак, менә сез нәрсәгә игътибар иттегез? Әлеге бәйге кирәкме безнең менә блогерларыбызны таныту? Әлбәттә кирәк, чөнки ни дип әйтәм, менә блогерлар дигәндә без бит күз алдында тотабыз, менә шул аудиториясе бик киң булган кешеләрне. 30 мең, 40 мең, 100 мең дигән миллионлылар бар инде аның. Biz инде блогер дигәнгә аның исеме генә бик теге яңгыр инде бик зур, менә шуңа күрә без инде сәхифә алып баручылар дисәк дөресрәк булыр инде. Әмма инде шундый бәйге бар икән, әлбәттә булар кирәк. Блогер дигәндә без бит инде күбрәк менә шул теге телевизордан да бит инде кил йолдызларны мәсәлән күрсәтәләр. Авыллардан да бит инде үзенең йолдызлары бар дип әйтик инде. Анда алдынгы тракторчылар да бар, алдынгы сыер савучылар да бар, авылның үзенең активы бар. Менә аларны да күрсәтү кирәк. Без инде Инстаграмда менә авылым кешеләре, авылым шәхесләре дигән менә ул кушымталарны да башлап җибәрергә дип уйлап тора идек. Менә бар иде инде ул. Чөнки алсаң китабы чыккан, китапны бит һәркем укып бармый, аны бит инде киштәгә алып куючылар да бардыр. Чөнки алсаң 500 еллыгы вакытында китап чыгарылды, алсаң 500 еллыгына багышлап, алса тарихы буенча. Һәм менә бу китап киштәсеннән, китапны киштәдән алып, без инде менә халыкны таныштырып бара идек. Читтә яшәүче авылдашлар да менә бу кешеләр белән бик кызыксыналар, чөнки безнең Октябрь колхозы булган, ул миллионер колхоз дип әйтик инде без аны, хезмәт кызыл байрагы ордены белән бүләкләнгән булган вакытында. Һәм безнең авылыбызга бик күп кунаклар килгән. Шырында, чөнки Рәсәй күләмендә дә ул инде танылган колхозлар булган. Арча районында да, Татарстанда да дип әйтик. Мин инде менә мәсәлән Инстаграмда шундый сораштыру уздырган идем. Безнең авылыбызга шундый кунаклар килгән. Әйдәгез шулар турында искәрчелек әле кемнәр бар икән нәрсә. Бер ханым миңа әйтте. Кунаклар алар килә дә китә, үзебезнең авыл кешеләрен языкбыз дигәч, мин инде бик дөрес әйткән ул. Үзебезнең кешеләрне менә шулай танытырга кирәк, аларны белергә тиешләр. Бик зур рәхмәт, Рамил әфәнде, бүген иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм инде Арча районының Аласа авылы турында шул кадәр күп кызыклы мәгълүмат безгә бүләк иткәнегез өчен. Рәхмәт үзегезгә, чакыруыгыз өчен. Темабызны дәвам итеп, без сезнең белән Әлмәт районы Кишүчат авылына сәяхәт кылырбыз. Биредә мәгърифәтче, дин эшлеклесе, педагог Ризаддин Фәхретдиннең музей йорты урнашкан. Шундагы экспозициялар белән танышык. Dostlar, biz sizni Rизаддин Фәхретдин Мемориаль музейында күрүбезгә бик шатбыз. Ризаддин Фәхретдин Мемориаль музее 1995 елның 25 майында республикабызның беренче президенты Минтимер Шәрипович Шәймиев катнашында ачылган. Һәм шуңа күрә Ризаддин Фәхретдиннең беренче портретын безгә Минтимер Шәрипович шәхсән үзе бүләк иткән иде.
музейдагы барлык мемориаль экспонатлар аларның үзләренең гаиләләреннән барланылган һәм җыйналган, топланган әйберләр. Сезнең алдыгызда портреттә күрәсез Риза Фәхретдин бик шундый әйтик кырыс караш белән карап тора сезгә. Ул биредә авыр томан bulutlar артында бу инде күрсәтеп тора Риза Фәхретдиннең 1922 елдан 36 елга кадәр мөфти вазифасын башкарган. 22 елның ачлык елы икән исәпкә алганда 36 елга инде репрессияларның килеп җиткәнен исәпләсәк, Риза Фәхретдин иң авыр елларда мөфти вазифасын башкарган кеше. Һәм аның кулындагы китабы күрәсез, ул Коръән китабы кебек уңайга ачыла. Һәм Риза хәзрәтнең барлык язган китабы да 148 басылып чыккан китабы һәм кулъязма китаплар. Алар барысы да шул уңайдан ачылып гарәп графикасында язылган китаплар. Шуңа күрә аларны бүгенге көндә татар теленә кириллицага тәрҗемә итү инде бер төрле максат куелган шундый. Аннан соң күрәсез ай яктысы бар. Кичкенә генә күренеп тора, әлеге ай яктысы күрсәтеп тора. Риза Фәхретдин үзе китапларын язган вакытта әйтә торган булганда, нинди алтын кисәкләр дисең инде син Риза Фәхретдин, ул архивтан анда бит алтын килеп чыкмас инде ди. Бу алтыннан да кыйммәтле булырлар, булар бер заман ди. Әмма ләкин бу мираска киләсе заман балалары әйләнеп кайтырлар. Риза Фәхретдин Уфа шәһәрендә 2 период яши. Беренчесе 1891 елдан 1906 елга кадәр булса, икенчесе инде революция булганнан соң 18 елның башы белән ул Уфа шәһәренә кабаттан күчеп килә. Һәм Уфада диния нәзарәтенә тагын казый вазифасына белгән. Әмма ләкин бу очракта ул Галимҗан Барудинның җитәкчелеге астында эшли. Аның шушы 2 период аерып яшәгәнен күрсәтер өчен без биргә сәгатьне урнаштырдык. Бу сәгать безнең диния нәзарәтенә кайтарылган сәгать. Аны безгә Талгат Таҗдин үзе бүләк итеп бирде. Риза Фәхретдин чорында әлеге сәгать аның эш сәгатьләрен санаган. Беренче периодта яшәгән вакытта һәм икенче периодта яшәгән вакытта сәгать Лондон шәһәрендә эшләнгән һәм 1858 елда эшләнгән сәгать. Риза Фәхретдиннең туган көннән башлап үлгән көненә кадәр аның пропискасы кичүчат булган. 1901 елда халык саны алган вакыттагы документларда временно в отъезде дигән язу белән билгеләнгән. Риза Фәхретдин беркайчан да дөньяви байлык артыннан куган кеше түгел. Ул һәр вакыт әйтик Оренбургта яшәсә, ул Рәмиевләрнең вакытлыча фатирында торып торган булса, Уфада яшәгән вакытта Уфа диния нәзарәтенең фатирында торып тора вакытлыча, инде аның төп билгеләнгән яшәү урыны кичүчат булып кала. Шуңа күрә инде әйтергә кирәк шуны, аның үзенең шәхси мебель дигән әйберләре дә булмый. Ул вакытлыча яшәгән фатирның әйберләре белән кулланып тора. Инде савыт-сабалар, китаплар, кулъязмалар, фотографиялар, алар инде үзенекеләр шәхси. Шуңа күрә менә монда урнаштырылган савыт-сабалар, алар Риза Фәхретдиннең гаилә савыт-сабалары. Якын дусларыгызны начар кешеләрдән саклаганыгыз кебек, китапларыгызны да тиешле булмаган кешеләрдән саклагыз дигән Риза Фәхретдин. Һәм үзенең кулъязма китапларын ул сандыгында саклап киткән. Кулъязма китапларны күп күчереп язган. Түбәнче шылда укыган вакытта шәкерт вакытында күчереп язган китапларда һәр вакыт үзенең кул янында йөргән. Һәм инде Оренбургда яшәгәндә дә, Уфада яшәгәндә дә китапларны җыйган, туплаган. Әмма ләкин туплаган китапларны туздырмаска тырышкан. Ул Уфадан Оренбургга, Оренбургдан Уфага күчкән вакытта аларны үзенең сандыгында йөрткән. Сандыгы юл сандыгы дип атыйбыз. Ул бердә Риза Фәхретдиннең үзенең шәхси сандыгы булып, безнең музей фондларында саклана. Һәм күрәсез, сандык кулъязма китаплар саклар өчен махсус эшләнелгән. Монда икенче төбе бар. Һәм күренәсе китапларны 15 сантиметрдан биек исәк, ул кулъязма китаплар берсенә берсе бите белән ябыша башлый. Инде монда шундый саклык чарасы күргән хәзер, күрәсез, ул ике төпле булган. Һәм монда күрәсез әле тагын аның бар пенал кебек җире шулай бит. Һәм монда инде каләм кебек әйберләрне салып йөртергә уңай. Бикләнә торган, тоткалы, шушындай уңайлы һәм җиңел сандык Риза хәзрәтнең үзенең шәхси сандыгы. Китапларны саклау билгеле аның гаиләсендә дә булган, балаларда да шундый ук тәрбия биргән.
укыганыбыз бар шундай бер. Ризатин Фәхретдин әйтә, һәрбер гаиләдә һәрбер баланың үзенең китапханәсе булырга тиеш. Чөнки кыз бала кияүгә чыкканда китапханәсен үзе белән алып китә. Ир бала башка чыкканда китапханәсен үзе белән алып китә. Шуңа күрә китап аласыз икән балагыз гаиләгә 4 икән 4 китап алырга тырышыгыз. Һәрберсез һәрбер балага җитешле булсын. Күренекле Вали Ризатин Фәхретдиннең буында бабайлары, әбиләре һәр вакыт нәселне саклау юлында булганнар. Менә Ризатин Фәхретдиннең әтисе Фәхретдин, Сәйфетдин, Субханкул, Бикмөхәммәд, Юлдаш бабай шоулга нигез салган бабай. Әлеге бабайлар барсы да шоулда мулла булып торганнар. Шунысы кызыклы, Ризатин Фәхретдиннәрнең тукымы үзенең барлыгын нәсел шәҗәрәсен барлап барып, шулай язып барган һәм биредә бүгенге көндә 765 исем теркәлгән. Моның географиясе бик киң, Кишүшат авылыннан башланып, Австралия һәм Америкага барып тоташа. Чөнки Риза Фәхретдин бүгенге көндәге тукымнары яшьләр Австралиядә дә һәм Америкада да. Әлеге шәҗәрә эшенә кергән 4 доктор наук. Алар арасында гыйлем әһелләре күп дигән әйтәсебез килә. Һәм биредә шунысы да кызыклы. Инде менә төп Кишүшатта хәзердә яшәүчеләр дә бар. Ризатин Фәхретдин туганга 162 ел вакыт үтеп китте. Без аның мирасына әйләнеп кайттык һәм аның мирасы бүгенге көндә актуаль һәм кирәкле. Һәр кемдә кызыксына. Асар китабындагы материаллар белән кешеләр шәҗәрәләр эшлиләр. Инде насихат китаплары белән без балаларны тәрбиялибез. Бүгенге шулар иде. Мин Азия Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.